Пластик терсәк куючылар хатыныңа операция ясаганнар, әйме? Бөтен косягын бозып бетергәннәр. Син хәзер моның форточкасын тиз генә ача алмыйсың, слушай. Мин сиңа тракторист буларак әйтәм, әйме? Болар каян нинди запчасть тапкан, хатыныңа тутырган, да. Биш бутап бетергәннәр. Ничек бутаганнар дип, ну, менә бу хатынының авызындагы ирене, әйме? Ул монда авызда булырга тиеш түгел. Ул я сыерда, я дөядә булырга тиеш. Нинди ирен, нинди ирен, ул шул аңлатыйм мин сиңа. Ну, ну, юлдан барганда бакага баскан сәилә бит, тимә. Менә шул бака өстеннән өч тапкыр КамАЗ үткән кебек, шундый ирен. А, ник сөйләшми ди ирен. Шулаймы? Ага, ярар, аңлатабыз хәзер. Яхшы хәбәр бар, туган, сиңа. Ага, хатыныңның телен кисеп атканнар да. Үзе шулай ди. Ана, ана күрсәтә. Беләк буе иде ди, менә ди. Болай. Тамыры белән чолкап атканнар ди ана. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Менә бу кордюк ичмаса. Моны минем тәкә күрсә! Нинди күрдек, нинди күрдек. Ну, хатыныма сән имыш куйганнар. Син мине кара. Капсин тотныкка куйган кебек, да.